Мин яратам сине, Татарстан, Балканнарың өчен яратам. Күк күкрәп, яшен яшьнәп яуган Яңгырларың өчен яратам. Культура институтын бетерүгәдер инде ул эстрададан читтә йөри алмадым. Әйткәнемчә, шул бала чакта ук мин үзем сәхнәләргә чыккан кеше дип, сәхнә мине бик мавыктыра, җәлеп итә үзенә. Ул миңа шактый зыян да китерде инде, чөнки сәхнә дигән әйбер ул бер сәхнәдә генә табынып яту түгел, син йөрергә тиеш сәхнәләрне эзләп, кайда татар, шунда барып табырга тиеш ул сәхнәне. Ә юл маҗарасы бик, ул аны инде юлда йөргән кеше генә белә нәрсә икәнен. Минем ярты гомерем юлда үтте дисәм, һич ялган булмас. Шушы юлда йөрүләр, ул Сургутка барып җиткәч, Ноябрьскә барарак автобусларның әйләнүе. Ул без инде Марсель Ивановлар, Зөфәр Хәйретдиновлар белән Мамадыштан кайтканда КАМАЗ юлыннан очып барып төшүләребез, иртә белән каршыга КАМАЗ килеп чыга бит. Һаман исән каласың, һаман маҗара бара дөньяда име. Эстрадада шуңа карамастан ул ул бик нәрсә дип әйтик икән, менә ул әфьюн ул. Сәхнә әфьюн кебек ул. Анда бер мендеңме, төшәсе килми аннан. Менә мин шушы эстрада йөри-йөри, үземә репертуар ясый-ясый, әкрен генә инде сатирик хикәяләр тудыра башладым. Менә шуның белән әкрен генә шушы йөри-йөри дигәндә инде уен дигән китап. Монда төп герой минем инде җырчы кыз язмышы кебек бара, ләкин ул да фаҗигале язмыш булса да, аның сатира язмышы белән бара ул, сатирик. Аның яшәү рәвеше сатира кебек. Һәм анда бик күп э, эстрада өчен язылган хикәяләр. Мин бу әгәр дә эстрада җырмасам, бу романны Уен дигән романны яза алмый идем. Бер хикмәт бар. Минем бит утрак мөхәррир, әйеме? Мин редакция эшләргә тиеш. Чаян журналында мин 12 ел җаваплы секретарь булып эшләгән кеше. Казан утларында хәзер 20 ел проза бүлегендә. Сәхнә комачаулый башлады. Юлга чыгуың, әзерләнәсең хәзер, озак итеп әзерләнәсең. Элек ул нәрсә бар, эләктердең чыгып китә идең, хәзер озак итеп әзерләнәсең. Кайтканчы сәгатькә карыйсың, өйдәге хәлләр борчый башлый. Мин көннәрдән бер көнне сәхнәдән баш тарттым. Чыкмыйм. Миңа беркем бер сүз әйтмәде. Нишләп йөрисең инде монда? Монда яшьләр килә, кызыграк бит алар дип беркем бер сүз әйтмәде. Көннәрдән бер көнне Илсур Сафин дигән җырчыбыз Э, Илсаф түгел, Дрожжаной җегете, Илсур Сафин. Камил абый, ди, безнең иҗат кичәсе, гадәттәгечә, син минем алып баручым булырсың инде. Юк, Илсур, әйтәм, мин алып бармыйм синең концертыңа бүтән. Ничек инде, ди. Мин, әйтәм, сәхнәдән киттем. Мине генә алып бармыйсың, или син бөтенләй киттеңме, ди. Әйтәм, бөтенләй киттем сәхнәдән. Жаль, ну бөтенләй киткәч, ярый инде, әллә мин минем белән генә бармыйсың дигән инде. Бу миңа да бик җиңел түгел. Мин битараф түгел сәхнәгә. Минем бер Ну, инде ничә дигән, бөтенебезнең шулайдыр, өйдә өч телевизор бит инде. Бер каналдан чыгып мин Мәйдан каналын карыйм, берсендә ТНВны, тегендә НТВны дигәндә инде. Ләкин һәрвакыт татар җыры яңгырап тора тиеш. Менә безнең эшкә керсәгез дә хәзер редакциядә, анда Болгар радиосы җырлап тора матур гына инде. Анда кемнәр кемнәр, мин аны күз алдына китерәм, рәхәт тормыш ул. Ләкин мин үземне җиңә алдым. Шулай итеп мин Уен романы белән җабышып чыгып киттем бу ситуациядән. Аңа карап инде сатира язу туктамадым. Э, дөрес, э, сәхнәдә хәзер ниндидер вак-төяк заказлар белән хикәяләр язу дигән әйбер минем ихтыяҗым да юк. Мин э, менә соңгы елларда язылган роман элегия берсе аның атала иде инде исемсез хат, берсе Тургайлы болытлар. Тургайлы болытлар беренчесе кисәге, хәзер исемсез хат дигән менә Казан утларына чыкты. Мин анда шушы хикәя булып туарга тиеш, юмореска булып туарга тиешле детальләрне әкрен-әкрен генә кысмалап бардым рәт арасына һәм укыганда алар кислород кебек җөмләдә. Юмор чыгарга тиеш, сатира күренеп алырга тиеш. Шунсыз бик э, төксел, кара ниле булыр иде безнең әсәрләр. Әзрәк якты булсын дидем. Шуңа күрә мин сатираны юмордан ваз кичмим. Ничек кенә булса да.